وجعل الدين الصحيح موافقا للعقل الصريح. لا عداوة بين الدين الصحيح والعقل الصريح أبدا. الحمد لله الذي أنزل الدين وتم نعمته وجعل شرع كاملا. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләп торучы, ике дөньяның да хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә һәрбер мактау, олуглауларыбыз булса иде. Бу дөнья йортына рәхмәт булып җибәрелгән Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салават-сәламнәребез ирешсә иде. Аның юлыннан ияреп, соңгы көннәрендә хәтта ислам дине белән яшәп үткән сәхабәләренә, тәбигыйннәренә һәм барча мөселманнарга безнең һәрбер изге догаларыбыз булса иде. Бу дөньяда адәм баласының күбесе башка берәр кешенең яратуын, мәхәббәтен, үзенә игътибар итүен яуларга тырыша. Аның өчен ул көчен, малын жәлләмичә, иртән торып, соңга хәтле эштә утыра. Гомумән, әлеге кеше үзен жәлләми. Ягъни башкаларның безне яратулары безне кайгырта һәм без моның өчен борчылабыз. Ләкин бар шундый зат, кайсының яратуы безнең өчен моннан да тагын да ныграк мөһимрәк булып тора, һәм ул Аллаһ Тәгаләнең яратуы. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә безне яратамы, бездән ризамы? Шул сорауга җавап кайдан табырга? Ничек белергә, аның нинди галәмәтләре бар? Шуның турында вәгазьдә сөйләп китәсем килә иде. Чөнки бу мусульман кешесенең тормышындагы булган иң зур максаты булып тора. Әгәр дә Аллаһның мәхәббәтенә ирешсәк, без тормышта иң зур максатка ирешкәнбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сине яратканын беләсең килә, аның берничә галәмәтләре бар. Шуларның беренчесе, әгәр Аллаһ Тәгалә адәм баласын ярата икән, аны тугры юлга кертә һәм аны ислам, иман, һидаять юлына кертә. Шуңа күрә дә кеше диннән, Аллаһ Тәгаләнең китабыннан ерагайган саен, Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтеннән ерагая. Кемдер уйларга мөмкин, әйтергә мөмкин, менә минем таныш кешем бар, күршем бар, ә бит аның нинди зур йорты, матур машинасы, ләкин ул динле түгел. Һәм мин динле булып, минем машинам да юк, йортым да юк, трамвайда йөрим, һәм бу кеше уйлый, Аллаһ Тәгаләне аны ярата, мине яратмый дип. Юк, бу дөрес түгел. Кешенең бай, дәрәҗәле, матур булуы Аллаһ Тәгаләнең аңа карата мәхәббәтен белдертми. Киресенчә, Аллаһ Тәгалә әлеге мал белән, байлык белән, матурлык белән кешене нәрсә сынарга мөмкин, алыштырырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә Фиргавенгә мал, байлык бирде, ләкин Аллаһ Тәгалә аны яратмады. Шуңа күрә дә иң зур байлык, иң чын байлык дип әйтик, ул иман байлыгы. Ибн Мәсгудның шундый сүзләре бар, Дөреслектә Аллаһ Тәгалә яраткан кешеләргә һәм яратмаган кешеләргә дөнья малын бирә, ди. Ләкин иманны ул яраткан кешеләргә генә бирә. Әгәр Аллаһ Тәгалә колын яратса, аңа иман бирә, ди. Шуңа күрә дә, җәмәгать, безнең менә шушы мәчеткә иманлы булып килүебез, намаз укуыбыз Аллаһ Тәгаләнең безгә карата булган мәхәббәтен күрсәтә һәм шуңа күрә дә шуңа шатланыйк. Икенчедән, әгәр Аллаһ Тәгалә колны яратса, ул аны төрле гөнаһлардан саклый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тарихына карасак, күрәбез Аллаһ Тәгалә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне әле пәйгамбәр булганчы төрле гөнаһ, начар эшләрдән саклаган, аларга якын китермәгән. Шуңа күрә дә, әгәр берәр кешене кемдер берәр гөнаһ кылырга чакырса, яки, мәсәлән, киңәш бирсә, шушы дөнья матурлыгы белән Аллаһ Тәгалә тыйган юллар белән ләззәтләнергә чакырса, ләкин аның күңеле моңа тартмый, барасы килми, белегез, бу Аллаһ Тәгаләнең аңа карата яратуы һәм Аллаһ Тәгалә әлеге яраткан бәндәсен шушы гөнаһ кылулардан саклый. Имам әт-Тирмизи җыентыгында шундый хәдис риваять ителә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء. Әгәр ди Аллаһ Тәгалә колын ярата икән, ул аны дөнья ләззәтләреннән саклаячак. Ничек ди сезнең берегез авыру кешене судан саклаган кебек, әгәр ди аңа күп су эчү зыян китерсә. Әй, белеп торабыз, авырлы кеше, аның су эчәсе килә, ләкин без күреп торабыз, әлеге су эчү аңа зыян китерә һәм без аны тыябыз. Шулай Аллаһ Тәгалә безне шушы яраткан бәндәләрен шушы дөнья дөнья ләззәтләреннән тыеп тора. Шуңа күрә дә, әгәр инде син, әгәр инде без уйлыйбыз, менә бу кеше бай, аның дөнья ләззәтләре бар, миндә юк, шатланырга кирәк, Аллаһ Тәгалә сине нәрсә саклый. Өченчедән, әгәр Аллаһ Тәгалә берәр колны яратса, аның холкын хәерлегә үзгәртә. Әле дигән хәтле, бәлки, кайберебездә тәкәбберлек бар иде. Тиз генә кызып, ачуланып китә идек. Зарланып йөри идек. Ләкин хәзер дингә килгәч, хәлләрне аңлый башладык. Күбрәк сабырлык күрсәтә башладык. Тәкәбберлекне бетереп, кешегә ярдәм итәргә тырышабыз. Аллаһ Тәгалә сине яхшы якка үзгәртә икән, димәк, сине ярата. Җабир, радыяллаһу анһудан риваять ителә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Инналлаһа иза әхәббә әһлә бәйтин әдхәлә алейһим рифк. Аллаһ Тәгалә ди, дөреслектә, теләсә нинди гаилә әгъзаларын яратса, аларга игелек бирә ди, ягъни аларның күңелләренә игелек кертә ди. Иманлы булганнан соң, Аллаһ Тәгалә адәм баласын төрле-төрле мәшәкать белән сыный икән, белегез, бу дүртенче галәмәт. Кемнедер Аллаһ Тәгалә байлык белән, кемнедер фәкыйрьлек белән, кемнедер чир белән сыный. Мәсәлән, кеше әйтергә мөмкин, ничек кенә намаз укымасам, ничек кенә дога сорамасам, барыбер нәрсә зарплатаны күтәрмиләр. Шулай бит? Яки, мәсәлән, ничек кенә тырышсам да, туганнар белән уртак тел таба алмыйм. Һәм бу хакта Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм болай дип әйтте. Инна гыйзамил җәзаи мә гыйзамил бәла, ва инна Аллаһа иза әхәббә каумән ибтәләһүм, фәмән радия фәләһү рида, ва мән сәхита фәләһү сух. Әҗер савап ди сынауның күләменә карап бирелә. Әгәр Аллаһ Тәгалә берәр кавымны яратса, аларны сыный ди. Кем ди шушы сынауга риза булса, Аллаһ Тәгалә аннан риза була, ә кем ди ачуы булса, шуңа ди Аллаһ Тәгаләнең ачуы булыр ди. Шуңа күрә дә, әгәр безгә сынау килә икән, бу Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте безгә карата. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне калдырмый, безгә без хакында искә төшерә, без кире дөрес юлга кайтсын өчен. Бишенче галәмәт һәм инде бу бишенче галәмәт шушы дүртенче галәмәткә бәйле. Әгәр Аллаһ Тәгалә ярат, үз колын ярата икән, ул аны бу дөньяда җәзалый һәм җәзасын кыямәт көненә тикле кичектерми. Мәсәлән, гөнаһ кылды икән, Аллаһ Тәгалә аны сразу шул көнне җәзалый, берәр авырлык яки азап җибәрә. Ни өчен? Бу кул гөнаһ кылудан туктасын дип, дәвам итмәсен дип. Һәм ул белә, хәзер берәр гөнаһ эшләсәм, миңа шунда ук берәр авырлык килер, һәм шуңа адәм баласы гөнаһ кылудан саклана. Чөнки Аллаһ Тәгалә, чөнки Аллаһ Тәгаләдән аңа җәза килсә, ул шушы гөнаһ кылуын дәвам итүен туктата. Ләкин әгәр Аллаһ Тәгаләдән җәза килмәсә, әлеге адәм баласы нишли, моны оныта, шул гөнаһ кылуын һәм дәвам итеп гөнаһ кылуын дәвам итә. Һәм гөнаһ өстенә гөнаһ җыя һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәк. Ләкин белеп торабыз, кыямәт көндәге җәза һәм кыямәт көндәге җавап бирү бу дөньядагы караганда ныграк һәм авыррак. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безне моннан сакласын. Шуңа күрә дә ләгънәт кылынган иблис, иң гөнаһлы зат, Аллаһ Тәгалә аңа вәгъдә бирде, Кыямәт көненә тикле сине ди газапламыйм, аңа вакыт бирәм дип вәгъдә бирде. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә безгә үзенең рәхмәтен насыйп әйләсә иде һәм безгә тормышыбызда шушы зур максатка ирешеп, Аллаһның мәхәббәтенә булырга, лаек булырга насыйп итсен. Ва кулю каули һада واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه غفور رحيم. سميع الدعاء.